Қор рибашлауға Қозан шәһәре яны бистәләренең тагын бір проблемасы өскә калкып чыкты. Әйтик, Киек бистәсендә законсыз чүплек урыны зур полигонны хәтерләтә дип борчыла җирле халык. Ә коммуналь хезмәт күрсәтүчеләрнең җавабы нинди? Бесхозность, безответственность и вообще это я не знаю как назвать самыми последними словами. Бу чөпшар Киек бистәсенең Светлый торак комплексына керү юлында. Җирле халык өчен бу гадәти күренешкә әйләнеп бара. Если сторонний человек подойдет, это ему покажется кошмаром. А мне... Я привык. Берничә метр узгач калдыклар ташлана торган тагын бер полигон күренә. Күз алдыбызда берәү контейнер янына да барып җитмичә, юл өстенә пенопласт ташлап калдырды. Это свинство. У нас такая же история вот там вот на улице была. Просто выбрасывают мусор прямо к забору дома. Здесь просто воспитание людей уже. Чүпчар контейнерлары буш диярлек. Вывоз такого с данной площадки нами осуществляется ежедневно. Әлеге мәйданчыктан без көн сайын график нигезендә чүпне чыгарабыз. Соңгы тапкыр 4 апрельдә чыгардык. Без хәлне авыл җирлеге җитәкчелеге белән бергә яхшыртырга тырышабыз. Якын көннәрдә бу санкцияләнмәгән чүплекне җыштырабыз. Соңгы тапкыр бу мәйдандагы чүпне февраль айында җыштырганнар. Чүпчарны барлык яшәүчеләр дә махсус контейнерларга ташламаган очракта биредә тиз арада чүптән арына алырлар микән? Алия Галиуллина, Ия Кислицина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.